Мен 1966 елның 9 августында Төбе авылында туып үстем. Шул ук авылның башлангыч мәктәбен, 8 ел мәктәбен тәмамлагач, икенче орта мәктәбен тәмамларга туры килде. Һәм 1985 елның май аенда армия сафларына алындым. Кытай чигендә хезмәт иттем 1 ел. Аннан соң инде Афганистанга китәргә туры килде. Аннан исән-сау кайтып җиткәч, мәктәпкә эшкә килдем. Аннан инде менә лаеклы ялга дип әйтим. Ялга чыктым инде. Бүгенге көндә шул үткәннәрне сагынып, үткән тормышны сагынып, хезмәтне, дусларны сагындым инде. Менә шигырьләр язгалыйм. Аларның берсен сезгә укып китәм. Бәйрәм белән егетләр. Бүген ир-атлар бәйрәме. Селкенеп торсын иләр. Безнең өчен матур җыр солдатта булган диләр. Бабайлар да бәйрәм итсен, әбиләр дә шатлансын. Бергә матур яшәгән чак күңелләрдә саклансын. Искә алыйк әле солдат булган чакларны, бик тә сагына идек бит туып үскән якларны. Телефонны кулга алып, дусларны шалтыратыйк. Кемнең күнитеге исән, чистартыйк, ялтыратыйк. Кемнең кителләре шидә, аларны киеп карыйк. Бәйрәмнәргә чакырсалар, беренче булып барыйк. Фуражкалар кечерәйгән, әллә үскән башларым, сагынучы бармы икән тәмле солдатташларым. Тимер кружкалар белән шәйләр эчәс килә. Армиядә булганнарны син дә дустыңа сөйлә. Раз-два дип атлаганны ничекләр сагынмыйсың. Шулай йөреп өйрәнгәнгә хәзер дә абынмыйсың. Түгәрәкне күтәрттеләр, шакмакны тәгәрәттек. Үзебез баштан кичкәнне Маладайга өйрәттек. Кайтып төшкәч туган якка болынга чыга идек. Авылдагы иң чибәр кыз тик миңа була дидек. Әй ярата иде кызлар солдаттан кайтканнарны, сагынып сөйләргә калды шул алсу таң атканнарны. Сулар ничек аккан булса, шулай ук еллар узды. Үткән гомер маңгайларга бразналарын сызды. Инде илләр тыныч булсын, саулык телим егетләр. Бездән хәзер берни тормый, тик яшьләрдә өметләр. Бәйрәм белән барчагызны.